Бу тормышны хатын-кызлар түгел, ирләр тартсын. Алып барсын хәтта. Аз кирәкми, күп тә түгел безгә. Борчылма син дигән бер сүз җитә. Синең хәлләреңне белеп торсын. Күзгә яшь тулганда йөгереп килсен. Кәеф булмаганда кояшныкын вакытлыча алып сиңа бирсен. Акча җитмәгәндә акчаларын, сагынганда чәчәк бакчаларын. Синең өчен таштан койма кырсын. Кай чакларда чукрак, сукыр булсын. Усал түгел, үз сүзендә торсын. Кирәк икән үлеп кире тусын. Тормыш юлларыннан барган чакта дилбегәне үз кулында тотсын. Бу тормышны ирләр тартып барсын. Үпкәләсәк, матур сүзен тапсын. Янсын, кисен. Сине сөя икән, мәхәббәтне зинһар саклап калсын. Ал сине